örnek alırlık. Tabiatının matturlığı görüp hayran kalırlık. Bizning işin berni tugil zamanla davulları, rahatlanıp gürlep yaşasın tatar avulları. Bizning işin berni tugil zamanla davulları, rahatlanıp gürlep yaşasın tatar avulları. 50% өзіміздің әйберлеріміздер енді. Бар өзіміздің мясной производствомыз, бар выпечка, пекарняларыбыз, молочкабыз бар. Бұлар шығырданда жетіштірілгендер Бар баршыда. шығырданда өзімізде. Бар местный производителлер, тоже міне сырлар, малайлар дегендер әгезгенен етермен, сізек күшетіп етермен. И тырышабыз енді түрлі яқлардан, Самарыдан, шылай, түрлі регионлардан, Ульяннан, Пухисновадан, шондай районлар білен де ішлейбіз. Нинге әйберге спрос бар, барында көйірге тырышабыз. Табыш нешегірек? Табыш, альхамдулилля, Алла Тағала бергені білем. Шығырдан халқы бетінде ол бек оңған тырыш бар. В основном енді бізді элек-электен ит білен заниматтылар едінде халық. Шынарға таядым енді ит живой хайванларны кертелер, и аның тирезоючысы отдельный, үпке бауыры білен заниматтылучысы отдельный, ити білен отдельный, катеручысы отдельный, шылай барда планлаштырылған, барысы да уже расчет ясалған, и халыққа да еш, во-первых, бар енді пекарнялар, бар сет білен заниматтылучысы малылар. В общем, тире яқлардан, даже Белоруссия яқларынан, ну, мұнда бізде, біздің территория енді ол как распредцентр кебегенде. Қазанға, Татарстан яқларынан, Татарстаннан бұл яққа қая жайлы, шул яққа енді yolларын тауып халық ішлейді. Алкоголь, пиво, тәмәке юк, и все халяль. Оказывается, нюанслар бик зур. Даже элементарный сырларга келгенде де, әгер животного происхождения ферментлар булса, ферментлар все уже харян. Біз аны белән спорить итмейбез, аларны алабыз да ташлайбыз. Шуны белән жигитләрне уговорить тек местный сырлар ясарга. Турциядан бардылар животного происхождения халяль ферментлар таптылар. Жигитләр тырыша, и була, конечно, міне сырлар некрупного происхождения уже халяльдан, потому что Викнер изучатты, халяль комитет Татарстана, целый комиссиялар который бізді контролирует. И бар тағын шынды нюанслар. Сырдан кала сыворотка. И шул сыворотканы қошалар кондитеркаға, конфетларға, печеньелерге, шының білән битіне осторожны булырга. Біз тоже бик колоссальный ішлер ішледік, завод-фабрикаларға звайын кеттік, біліштек ненде сывороткалар, сортировка зур болды. Біз білмеген даже әйберлеріне алып бәреге туры келді. Изначально, да, и шынық білән енді кеңеш бермек келейм, даже элементарный магазинге кірсек те, конфет, печенье, яры, ит лазык тегел десек те ярамаска болдыра, потому что көп әйберлерде животного происхождения ферментлары кушылған екен, сыворотка кушылған екен, уже все харямнан. Вот шындай нюансларға зур внимание беруге. Бізде енді альхамдулилля, бүгінгі секенде біз өзіміздің әйберлеріміз үстінде тұрабыз. Каждый ятна халяль комитетінің представители келебізге, біз круговой айланып чыга и полностью тырышабыз халяльдан тұрабыз. Әрбір ішмәкерліктің де аның өзінің ішінің нишкәлігі бар, сірі бар, хикмәті бар. Һәм біз еш қана дискуссион майданчыкларда да, пленар отырышларда да ол оңай тәжрибәні күрсәтә идек. Һәм инде тарихыбызда данлыклы булган әлбәттә Шығырдан, Тукай, Урмай авыллары, алар безнең тарихта да һәм гомумән эшмәкәрлекне үстерү юнәлешендә дә билгеле авыллар. Ләкин менә бу серләрне, нишкәлекләрне аңлар өчен һәм эшмәкәрләр бер-берсе белән аралашып, үз күзләре белән күреп, аңлап һәм әле җыен узганнан соң да, тәҗрибә уртаклашканнан соң да менә шушы бер-берсе белән элемтәләрне булдыру, алар бары тик менә җанлы рәвештә аларны монда алып килеп күрсәтү. Һәм эшмәкәрлек белән бер рәттән безгә без бит эшмәкәр булган өчен генә халкыбызны җыймыйбыз. Безгә иң беренче чиратта менә бу әлеге эшмәкәрнең татар тормышын коруында, безнең татар чараларын оештыруында һәм татар җәмәгатьчелеге эшен оештыру белән бәйле. Һәм менә андый очракта инде, менә биредә аның бик матур үрнәкләре бар. Чөнки
Mında devlet işinde devlet. Şığırdan Tukay urmay. Alarının jirleri de özlerinin, alarının jirleri her bir kişiye bilgilengen. Alarda içtimai sovet, avullarının içtimai sovetleri, şuraları işli. Hem alar avulunun gün görüş meselelerin gümmen gündelik durmuşuna alar şu içtimai sovet'te kaliteler. Hükümette gene tügül. Hem anın negizinde elbette ol İslam faktıra. Ol bugünkü günde milli turmuş hem İslam'ın birge öğrenilip barılığı, ol milli terbiyede de şağıla, tüp yurtüp negizde bir neçe buğun vekillerinin yaşavlarında da şağıla, hem elbette halal industri meselesinde. Mene barlık şu kompleksli meseleler, alar Tatar ağulunun, birideki Tatar ağulunun üsüşünün neticesi hem negizi bu. Balık ürüşlerinde asitır balıklar 2014 yılda bu stratejini asaldı. 2015 yılın yanvar ayında birinci partiya malu balıklarına ciberildi. Şundan şul yıldan beri bu işleyimiz. Balıklarımız şükür Allah'a. Burada üsüşler var. Evlay aletigi neser akça işlerge andi paka planları yok. Baylarga jiberesiz balıklar. Biz alay paka ciberen yok. Пробный партия biz sattık ötken sпрос зур в основном Moskvaga restoranlarga. Kileşek yapılanlar dedi. Gelecekte planlar indi şulay işlerge yürütürge üzebe самый главный bizning tilek üzebizning balıklardan ikranı alıp maluklar yasab üzebez уже balıklar pişirge bu tilekler var. Ne mındı plan indi nişenşi yılga. Yokun şaşak. Ну hazır indi ben 9 yıl kilesi 2-3 yılda şu işlerini işlep bulsa ol bik zor olmuş bular. Миңа бик ошый, biz күп нәрсәләрне сездән принимать иттек. Мында иң алдан халыкның торышы бик югары. И аларны кемдер искусыны күтәрмәгән, алар үзләре булдырып, нәсел нәсәбәдән килеп шулай нык итеп тырыш эшләп йөргән кешеләр. Шуңа күрә буларга карап сукланып торасың. Алар үзләренең өйләре, каралты кураларын гына эшләмәгәннәр. Алар менә bütün общественный эшләрне дә эшләп чыкканнар. Шуңа күрә өйрәнергә мисаллар монда бик күп. Шуңа күрә уңыштылап алабыз. Теге 3-нче елны без булдык Тукай районында. Тукай районында шундый шәп район Татарстанда, шундый комплекслар, миллионный атларында, тавыклар, ниләр тоже развиты. Именно монда булдык. Тегендә миллионный мисаллар, ә монда бик ни түгелләр. Но зато каждый нинең фермерның үз хозяйствосы от начала до конца. Сыерны башлаган, сыерны бетерә. Отходларын менән ниләрне бетерә. Эшкәртеп бетерә. Балыкны да шулай итеп бетерсен. Шуның өчен ошады. Bütün халыклары, ниләре, әминә школлары, ниләре бөтенләй татар телен укыталар, нитәләр, мәчетләре, халкы ничек, тырышчан эшләйләр, өмәләр һаман нитәләр, өмәләр белән иләр салалар. Шуның өчен менә нинди мотор юллары, халкылары, ошанлыклары, шуның өчен нинди концертлар куялар. Оша менә әле мин Марсель Качкайтым Тукай бит. Мәйтәм Тукай исеме, ул менә монда бит Тукай малай теге электән килгән. Бу Тукай Гапла Тукайның түгел. Но зато Тукай исеме ул уже символ нәрсәне итә. Мәйтәм халыкка бару бирә бер güç Аллаһ Тәгаләдән. Шуның өчен мин шатмын. Мин үзем башкирдән белә бирәммен менә. Но менә шадым миңа. Рәхмәт менә, рәхмәт, молодцы. Халыкка рәхмәт. Бөтенесенә. Şu 19-20 yıl elek işli başlayan işler bilen bugünkülere nerse bile ayırla. Ой, качество, четкость міне. И петен юллары, уровень, петен нәрсені чет, действительно не. Көбәр бер. Кіші бет, ирәне таланtzıya. Koylardan kileler sizin işlerinizi sorab. Көп жерлерден. Самары, Тольятти, Свердловск, Қазан көп, Қазанға рахмет, Қазан көп нете. Қазан халқына рахмет. Bir mişne işlerge köpü vakit gitti. Bir piçke, bir et saat. Lazer bileşisiz de. Lazerda da мен заготовкаларны үзем ясап бирәм бизгә. Калганнан җибәрәм аны малларга цехка. Алар зая көненә бер рабочий нәтиҗәне зый бар, алхамдулилlah. Но аларга выгодны яхшы, күпне-күп эшен чыгаралар.
Күпмегә чыгам ишләрегез? Пичләр 10 меңнән тотына. Самый кечерәк дачный пицлар 10 мең. Норм яхшы пиц ул да теге нитмәс иде, мәтмәсен кечерәк дип. 2-гә 2 генә җылыта яхшы. Дачада торучыларга самый инде яхшы менә. Жүн дә яхшы да. Ни өчен менә мишләр ясарга булдыгыз? Аллаһ Тәала шулай насыйп иткәнендә. Иң беренче патан үзебезнең пицчерегән иде. Элекке бит таш пицлар иде, таш. Ул елда ярыла, елда ремонт анага. Әнәтә улымада бер пицца алыйк дип, бөтенесе кашына ала дир. Абый ул вакытта колхозда шивес, колхозда акча бирмиләр бит. 6 мең бурыска акча алдым. Тиштем алырга дип, пицлары начар. Мин 9-нчы класстан китеп сварщик булып эшлидем. Сварщик мин була хатлы үземдә ясыйм мәтә. Шунда үзебезгә берне ясадым. Аннан соң күршем әтә миңа да ясалды. Анага ясал, аныкы тагы да яхшы булды, Алла рәхмәте. Безнең монда рынокка чыктым, мәлем чисто күрсәтер өчен генә чыктым. Менә күрсәтер өчен генә, менә бак шунда пицца ясарга дип. Халык, зыелды халык беркетү. Миңа, улым, миңа да. Күршенең дә пиццаны алып киттеләр. Заказлар биреп кайттылар. Пришлось ясарга. Бүгенге көнгә кадәр безнең реклама да юк, ни дә юк. Бүгенге көнгә кадәр безне халык эшләтә. Халык ашата, халык ризыкландыра. Аллаһ Тәала бирүче ризыкны да мин җигетләргә әйтәм. Адагыз инде җигетләр, ял итмик, эшлик димендә. Илнур абый дир, пиц күп бит инде дир, нәстәсен. Сез безнең эшебез ясарга мәтәм. Хуҗасын аларны Аллаһ Тәала үзе җибәрә мәтәм. Дөрестән дә, әлхәмдүлилләh, безнең эшебез эшләргә дә кадерен, бәрәкәтен тыйып яшәргә. Бик тә инде зур шундый впечатлениялар бездә. Потому что авыл шундый матур, беленә, что тырышып эшли торган бире татар халкы була. И без горарланабыз, безгә пример алырга, шундый матур гына эшләп, матур гына шундый тормышлар торырга. Үзебезгә, балаларыбызга да шундый бик шундый удивительный затлар күрдек. Иң ошаганы нәрсә булды менә бу җитештерү цехларында, оешмаларда? Бу бире цехтамы? Вообще, бу цехта, например, мин үзем дә мунчалар яратамын, мунча чабынырга да яратамын. Бире шундый мотор печләр саталар. И это разные, по всей видимости, ценовой категорияга ясаганнар. Азрак шанды чибәррәк, шанды экономический режим буланда бар шанды неләр. Аннан ушады безнеке балык производстволары, конечно, на высоком уровне алар все это организовано. И я думаю, что без телевиз только үзләренә үсәргә дальше и дальше. Халык өчен, кешеләр өчен, татарлар өчен. Шыгырдан да нык хезмәтчән халык яши икән, без белмәдек. Алар хуҗалык белән күбрәк заниматься итәләр бит инде. Төреклек бит инде, алар перерабатывающийлар бик әйбәт. Һәм менә карадык печләрен яхшы ясыйлар. Алар икән сугышка да печләр җибәргәннәр. Бик махум молодцы дип әйтергә була. Менә балык үрчетә башлаганнар бит инде. Тагын бер һөнәр яхшы. В общем, хезмәт яратучан халык татар булдыра. Шулай дип әйтәбез инде без менә Самар облысынан килеп, үрнәк алып китәбез бер үзебезгә. Үзегез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Үзебез шөгыльләнәбез. Мин как глава поселения бит инде. Безнең халыкта бик эшчән халык. Бездә фермерлар күп, җир эшлиләр инде. Икмәк үстерәләр основном. И менә шу производстволарны ачырга дип тоже хыялланабыз инде. Халык шулайрак шундый мөмкинлекләр тудырга телибез. Алай булгач та кайтып үзегездәге фермерларга, эшмәкәрләргә сөйләр нәрсәләр бараймы? Аллаһ теләсә шулай дип уйлыйбыз инде. Чувашия Республикасының кунаклары, хош килдегез. Без сезне күрергә бик шатбыз. Сәфәрләрегез хәерле булсын. Халкыбызның дәрәҗәсен арттыруда милләт кайгысы белән яшәүегез өчен Аллаһ Тәгалә сезгә олы нигъмәтләреннән әҗерләрен
Бирсен. Я бы хотел искренне сегодня всех вас приветствовать, в том числе передать самые добрые пожелания от главы Чувашской Республики Олега Алексеевича Николаева. Мы сегодня в 9 утра вместе с представителями Сибири, Башкирии, Тюмени и делегацией под руководством Василия Гаевича Шахразиева при участии министров сельского хозяйства, экономического развития, администрации главы провели встречу, обсудили вопросы и развития. Мы больше говорили об опыте взаимодействия государственных органов власти со средним бизнесом, малым бизнесом, о тех реализованных программах и тех проектах на будущее. И я бы хотел сегодня напомнить о том, что и поблагодарить Всемирный конгресс татар за ту огромную большую работу, которую вы проводите. И в сегодняшних условиях это особо важно, когда недруги нашей страны пытаются расколоть общество по национальному, по религиозному и по другим разным критериям. Бизнес, понимая свою ответственность, социальную ответственность, оказывает большую помощь нашим ребятам, которые на передовой. Я сам и в мае месяце побывал в регионе. Потом, наверное, вы знаете, что 15 приходов Луганской Народной Республики, они вошли в состав Духовного собрания мусульман России. И сегодня мы, в том числе и вот наши села, наш район, республика, Татарстан, все регионы нашей страны оказывают помощь, и мы не разделяем никого. У нас единая страна, и сегодня победа будет за единой страной, и понимание этого, конечно, безусловно, очень важно. На самом деле, за такое короткое время показать наш Батуровский район невозможно, хотя я не хотел бы сказать такой большой район, 90 тысяч гектаров земли, 54 сельхозугодий, вот 1500 предпринимателей. Но только недавно мы умели выращивать зерно, мясо, молоко, все остальное, но вот это сырье мы вывозили за пределы нашего района. Это для нас, для меня как менеджера главы, была большая проблема. Когда мы с предпринимателями часто мы с самом встречаемся, вот тот же Альберт Хазрат сказал, тот же Шагыртанский форум, к этому нас тоже, наверное, привел. Мы сейчас научились, и неплохо получается, и перерабатывать. Вот сегодня вот видеофильмы тоже посмотрели, около 90 видов продукции мы у себя уже перерабатываем. Мясо, молока, все остальное. Сейчас у нас задача по направлению переработки карбополимера семеводства. В этом году мы запускаем переработку уже картофеля. И в таком направлении дальше хотим двигаться. А что сказать насчет агрокластера, да, совершенно правильно, мы доказали своим трудом, предприниматели наши доказали, что мы можем на самом деле работать, нас можно верить. И правительством республики было принято решение на территории нашего Батуровского района построить индустриальный парк. Вы, наверное, видели, когда приезжали как раз около Долгоострова, это полным ходом стройка идет. Мы уверены, что это полностью заработает. На территории района 14 тысяч личных подсобных хозяйств. За каждым личным подсобным хозяйством определенных количеств земель, я всегда говорю, где-то 2-3 миллиона денег лежат. Мы научились, повторяюсь, наверное, возделывать и овощи, и зерно, остальное, 4-е, 5-е. Ну, еще по переработке дальше хотим развиваться. И те населения, которые себя за огородом выращивают, он гарантированно мог знать, куда реализовать свою продукцию. Вот это агрокластер и как раз индустриальный парк этому на самом деле помогает. Если у сельчанина будет рабочее место, если у него будет в кармане деньги, но это еще мало, чтобы молодежь оставалась на селе. А мы, власть, должны создавать условия, чтобы ребенок, когда у него родится, мог идти сегодня в современный хороший садик, образовательные учреждения, спортивные учреждения и культурные учреждения. А об этом нам на самом деле сегодня помогает очень правительство. И те объекты, сегодня на территории района только 19 кооперативов, 12 убойных цехов.
Большинство этих водных цехов на территории вот, таких деревень, на самом деле, у наших друзей это хорошо получается. Есть, которые у нас у чувашей хорошо получается, есть у нас, на самом деле, у татар. Вот мы учимся друг друга, да, и так развиваемся. Самое богатство это нашего Батырского района, многонациональный наш батырский народ. Вот ту традицию, которую нам передали предки, мы хотим дальше продолжать. Вот одним из таких моментов, тоже я вам могу сказать, только на территории Чувашии у нас проводится 2 дня Агадуй Сабандуй. И называется он по-чувашски Агадуй, по-татарски Сабандуй. И вот весь народ, первый день это молодежь отдыхает, мы хотим те традиции, которые сохранили, передать молодежи, а второй день как раз взрослые. Вот, пользуясь случаем, всех мы вас приглашаем, у нас всегда в первой декаде июня такой Агадуй Сабандуй, приходить, поучаствовать, посмотреть. Әлі көз алдымда 12-ші ел, бірінші президентіміз Рустам Нұрғалиевич Миннихановның хайыр фатихасы белән башлап җибәрелгән әлеге җыенны нәкъ шушы шыгырдан Тукай, Урмай авылларына алып барып эшмәкәрләребезне күрсәткән идек. Урын оҗмакта булсын Фәрит Абдулла улы Гыйбаттинов, Татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Ул елларны аның башлангычы белән Әлбир хәзрәтләр, Мансур хәзрәтләр бергәләшеп әлеге эшне ишеттереп җибәргәннәр иде. Һәм менә быел без ише төркем белән кайсы өлкәгә, яисә Татарстанның бәлкем районына алып бару дигән фикер белән шушы җыенны оештырган вакытта, әлбәттә, инде 11 ел дәвамында шактый камилләшү, эш алымнары үзгәргән. Һәм сезгә шул вакытта 12-нче елда үзләренең әти-әниләре, әби-бабалары янәшәсендә әле менә мондый гына егетләрнең үсеп җитеп шушы эшне дәвам итүләрен күрсәтәсе килде. Бүген сез моңарга аерым игътибар иткәнсездер. Монда төп мәсьәлә эшмәкәрлек кенә түгел. Татар тормышын кору мәсьәләсе. Ул аларның яшәү рәвешендә, ул аларның милли тәрбиясендә, ул аларның авылларының социаль, икътисади үсеше торышында, һәрбер адымнарында. Һәм инде әлбәттә бик кеше факторларның берсе ул безнең ислам. Менә милли тормыш һәм ислам дине бергә үрелеп барган җирлекләрдә менә татар авыллары һәрвакыт үсештә. Сез аңа үзегез дә игътибар иткәнсездер. Бик заманча, завыклы һәм инде әлбәттә моның нигезендә зур хезмәт, ашаган белми тураган белән, зур эш. Хәтта әле менә безнең бер җыенда катнашучыларның мәдәният йортында биеп киреп бара иде. Мин монда калыр идем гомерлеккә дигән иде. Ялгышмасам, Тукай районыннан булды без эшмәкәребез, ләкин монда эшләргә кирәк шул, дип җавап бирде. Шуңа күрә монда һәрбер менә бу хәрәкәтнең, адымнарның, гамәлләренең нигезендә ул зур хезмәт, зур эш. Һәм еллар дәвамында алып барылган шушы эшчәнлек. Һәм менә без үз чиратыбызда бүгенге көндә менә бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенында катнашучы делегатлар, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен татар киңәшенең милли шура рәисе Шәһрәзиева Силгабдул исеменнән үзебездән әйдәгез әле менә алкышлап зур рәхмәтләребезне безне кабул иткән өчен, эшмәкәрлекнең бөтен нечкәлеген, сырын, хикмәтләрен, авылларны бер сүзсез ихлас мөнәсәбәт белән безгә күрсәтүләре өчен һәм безнең делегатларыбызны, үзләренең туганнары, гаилә әгъзалары итеп кабул иткәннәре өчен менә беренче чиратта отдельную хотим выразить благодарность Олегу Алексеевичу Николаеву, главе Чувашской республики, его команде.